Әссәламегаләйкүм, хөрмәтле тамашачылар! Бүген без сезнең белән тагын бер тәмле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә ташкабак, дөге, кишер, суган, он, сыек май кирәк булачак һәм инде теләк. Гел ит кенә ашарга димәгән, яшелчәдән дә тәмле кәтлит әзерләп була. Бисмилләһир рахманир рахим, эшебезне иң беренче без Ташкабактан башлыйбыз. Инде әзерләп, шулай вак угычтан уып куйдым. Шунда кишерне дә өстибез. Бергә шулай тутырабыз суган белән кишерне. Кемнең өендә нинди тәмле приправалар бар, кем ниндине ярата, шуны өсти ала. Мин дә әзрәк кушып җибәрәм. Ташкабакның суын сыгабыз. Дуршлаг аша эшләсәк тә ярый. Менә никадәр аның суы калды. Бер йомырка да өстәп җибәрик әле. Май салабыз. Бәлеш фестивале ТНВ белән берлектә менә шулай мастер-класслар үтә Резидә Хөсәеновада. Телевизордан гел карап торабыз инде без. Карап торасызмы? Карап торабыз. Карап торабыз. Берсен кисеп тә күрсәтәсем килә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә бит, менә бит, ничек шундый исләре тәмле. Менә мастер-класс күрсәттек әле. Хаҗдан кайткан ирләрне хаҗилар диләр, хатын-кызны ничек дип әйтәләр? Хаҗияләр белән. Миңа нинди бүген зур шатлык, зур сөенеч. Менә Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә дә шулай хаҗларга барып, дога кылып кайтырга насыйп итсен.